Хәерле иртәләр, дуслар. Сезнең белән Лилия Мортазина һәм Т инвестицияләр. Бүген без иртәнге шәйләр артында хәләл компанияләрнең берсе һәм яраткан компанияләремнең берсе Мать и дитя, ана һәм бала компаниясын һәм дә аның акцияләре турында сөйләшеп алырбыз. Мин аларга күзәтү ясармын. Күрәсез, менә экраннарда 21 елда купить в просадке дип язып куйган булганмын үземә. Тик ул просадка булуы, булмавы менә монда бу аралыкта күрсәтелмәгән, чөнки Мать и дитя компаниясе, хәзер күрсәтеп алам, редомицеляция үтте 24 елда. Хәзерге вакытта ул МД Medical Group дигән исем астында эш итә. Шулай итеп, графикта без аны күрмәячәкбез. Әлбәттә, компаниянең акцияләрен алдым. Төрле урыннарда һәм менә редомицеляция үткәннән соң графикта инде алар күренә башлады. Бу сатып алулар. Компаниянең эшләре яхшы гына, уңышлы гына бара. Бу турыда сез үзегез карап белә аласыз. Смотрите видео дигән менә басып карасак. Всем добрый день. Меня зовут Ия Лукьянова. Компания турында бәйнә сөйләнелә. Башка җирдә мин бу видеоны таба алмадым. Менә сәбәп тә булыр. Әгәр дә теләгегез булса, Т инвестицияләр кушымтасын телефоныгызга алып аны урнаштырырга һәм дә монда әле тагын Т банкта картаны булдырып, сылтаманы калдырырмын. Шул сылтама буенча картаны булдырсагыз, сез бу статьяда минем хәләл инвестицияләргә, финанс грамоталылыкка караган һәм дә хәләл акцияләргә карата фикерләрем әйтелгән видео подкастны бушлай карый алачаксыз. Әйтелгән видео подкастка сылтаманы шулай ук клип астында калдырырмын, кирип карый аласыз. Әлбәттә, бәяләр өскә генә менмичә алар аска да төшә ала. Менә бу заманда яки менә бу һәм бу очракларда кебек аска да төшә ала. Шул вакытта инвесторларга ни эшләргә, нинди адымнарга барырга, санап узылган һәм башка сорауларга җавап табып, инде хәләл инвестицияләүгә күчәргә теләсәгез һәм моны татарча башкарасыгыз килсә, мин сезне бу статьядагы видео подкастлар сериясенә язылырга чакырам. 5 кеше язылса, бу эшне тәгәрәтеп җибәрермен дип уйлыйм. Әлегә тотынганым да юк. Бүгенгә шуның белән сау булып торыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.